Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле тамашачылар. Хозур ТВда хәерле сәгатьтә тапшыруы башлана. Сезне мин Резида Салахова сәламлим. Бүген студиябызда кунакта тарихчы галим, тарих фәннәре докторы, профессор, җәмәгать эшлеклесе, Татарстан фәннәр академиясының Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры Искәндәр Аяз улы Гыйләҗев. Ассаламу алейкум, Искәндәр абый. Ва алейкум ассалам. Хуш килдегез, бик шатбыз сезне күрергә. Сезнең чакыруыгызга каршы килеп булмады инде. Шуңа күрә бик теләп, бик яратып килдем. Рәхмәт каршы килмәгәнегез өчен. Рәхмәт, бик күңелле әңгәмә булырга ошап тора. Аллага тапшырып башлыйк. Хәерле сәгатьтә. Менә тарихны белү кешегә нәрсә бирә, әйтегез әле. Гомумән бу бит инде ничектер тарих бүгенгесе көндә модада түгел диючеләр дә бар. Нәрсә әйтерсез бу фикергә каршы? Бу сорау буенча без Резидә минемчә сәгать ярым, 2 сәгать кимендә сөйләшеп утыралар идек. Шулай да 1-2 минутта гына. Кыска гына кыска гына җавап бирү бу сорауга җиңел түгел. Шулай да мин менә шулайрак җавап бирер идем. Әлбәттә, кайбер кешеләр шулай уйлый. Тарихның нәрсә кирәге бар ул, тарих үткән, киткән, кирәге юк. Кайчандыр булган хәлләр нәрсәгә кирәк ул бүген. Онытта бетте инде бит. Ләкин бит менә монда мин һәрвакыт шундый бер хәл белән чагыштырам бу тарихны өйрәнүне. Тарих ул безнең үткәннәребез. Ул кешенең, аерым шәхеснең, дәүләтнең, милләтнең үткәннәре. Тарихы үткәннәре яки тормыш юлы дип әйтәм мин. Шуңа күрә һәр кеше үзенең тормыш юлын белә бит. Һәр аерым кеше үзенең тормыш юлын ни өчен белә ул? Ул андый сорау бирми бит. Ул минем тормыш юлымда, булган хәлләрем тормышымда, булган ниндидер вакыйгаларым, шатлыклы, бәлки борчулы вакыйгалар. Аларны бөтенебез хәтерлибез. Ни өчен? Чөнки без бу дөньяда бүген яшибез. Һәм бүгенге дөньяда без үзебезнең урыныбызны белергә, танырга тиешбез. Әгәр дә без үзебезнең конкрет үзебезнең шәхси тормышыбызны, тормыш юлыбызны онытсак, без бүгенге дөньяда югалып калабыз. Һәм шуңа мин шуңа күрә чагыштырам тарихны кешенең тормыш юлы белән, биографиясе белән. Һәм әгәр дә дәүләт, әгәр дә милләт, әгәр дә халык үзенең тарихын, үткәннәрен, үзенең тормыш юлын югалта икән, белми икән, ул димәк бүгенге көндә үзе югалып кала, үзенең киләчәге турында уйлый алмый. Менә кайберләр әйтәләр бит, теге тарихны үткәннәрдә булган, үткән заманнарда булган хаталарны кабатламас өчен өйрәнергә кирәк дип әйтәләр. Бу дөрес фикер түгел. Шулайдыр шул. Чөнки үткәннәрдә булган хаталарны кабатлап булмый. Тарихны кабатлап булмый гомумән. Димәк, тарих кабатланмый. Тарих кабатланмый. Биография кабатлана бит. Менә минем хаталарны. Биография кабатланмый. Бер нәрсә кабатланмый. Үткәннәрдә бер нәрсә кабатланмый. 100% кабатланмыйдыр инде анысы шулай. Юк, бер нәрсә кабатланмый. Чөнки вакытның сыйфаты ул. Вакытны бит кабатлап булмый. Аны кире кайтарып булмый. Аны күреп булмый үткәннәрне. Ләкин менә кеше үзенең урынын белер өчен, хәзерге көндә үзенең тормыштагы тоткан урынын аңлар өчен, киләчәккә карар өчен тарихны белү кирәк дип саныйм. Һәм тагын бер гади генә аңлатма, кызык бит ул. Тарихны белү кызык бит ул. Шулай. Менә нәрсә булган моннан 100 ел элек, нәрсә булган моннан 1000 ел элек. Минем бабамнар, минем әбиемнәр нинди шартларда яшәгәннәр, кемнәр булган алар. Һәр кешенең минемчә аңында ул сораулар кашанда булса туа бит. Кызык дигәннән сезгә бит әле тарих кына түгел, география, телдә кызык икәнне беләбез. Анысы шулай инде әлбәттә. Бу фәннәргә дә мәхәббәтне сезнең гаиләдә үк мәхәббәт барлыкка килгән, шулай бит туганнарыгыз уяткан бу мәхәббәтне. Гомумән белемле булу кешегә нәрсәгә кирәк? Монда һәр кеше белемле булырга тиеш дигән сүз түгел. Мин һичшиксез шунысына шундый бер фикергә килдем. Һәр кеше белемле булырга тиеш. Наданнар да булырга тиеш димәк безнең арада. Һәр кеше надан кеше төрле бит. Кешенең сәләте төрле, хәтере төрле, мөмкинлекләре төрле. Бу аксиома, аны беренчектә үзгәртеп булмый. Шуңа күрә һәр кешегә мәсәлән югары белем кирәкме дигән сорауга без кашандыр җавап бирәбез, кирәк дип әйтәм. Шуңа күрә бөтен кеше үз балаларын университетка әзерли, югары уку йортына әзерли. Алар булырга тиеш түгел. Кеше югары белемсез дә бәхетле була ала. Әгәр дә үзенең урынын таба икән бу тормышта, яраткан ниндидер эш таба ул, ниндидер шөгыль таба ул. Димәк, кешегә файда китерә ала ул, җәмгыятькә файда китерә ул. Димәк, ул кеше бердә югалып калмый ул, артык теге белемле булмаса да. Бөтен кеше интеллектуаль, ниндидер теге акыл ясе булырга тиеш түгел. Нормаль күренеш ул. Шулай да белемнең роле әлбәттә кешенең тормышында бик зур.
Чөнки әлбәттә белемсез бер кая барып булмый бит инде. Белемсез тормышны корып булмый, дәүләтне төзеп булмый, алга китеп үсеп булмый, фәнне үстереп булмый. Балалар тәрбияләп булмый. Белемсез бала тәрбияләп булмый. Әлбәттә белемне нәрсә икән дә аңларга кирәк. Белем ул гади тәҗрибә дә белем ул, әйме. Кешенең тормыш тәҗрибәсе дә белем бит инде. Шуңа күрә монда ул сорауга шактый киң җавап биреп булыр иде. Шулай да менә белем безнең инде ул гаиләнең традициясе, безнең гаиләдә ул буыннардан килгән нәрсә. Минем чөнки мәсәлән әти ягыннан барлык бабаларым алар руханилар булганнар. Сарман якларыннан безнең чыгышыбыз, мин хәтта шунысы белән дә горурланам. Минем карт бабам, татарча әйтсәк, прадед була инде ул әйме. Сарман районына 1909 ел Сарман авылына 4-нче мәчеткә имам-хатип итеп билгеләнү турында басма мәгълүматта бар, хәтта 1909 елда мәгълүмат дигән журнал чыккан, дини назарат чыгарган. Һәм шул журналда минем бабам Гыйләҗетдин, Сахабетдин Гыйләҗетдин улы имам-хатип итеп билгеләнү турында белдерү бар. Рәсми белдерү. Бу исәнме бу басма? Исән ул басма минем. Бу гаилә ядкәре булып саклана. Исән. Менә субханалла. Бик әйбәт. Димәк, кешегә университет, институт бетерү мөһим түгел. Кеше үзлектән дә белемле була ала. Һичшиксез белемне әлбәттә киң аңлап була әйткәнемчә. Шуңа күрә монда теге кеше үзе чамалый ул. Монда теге бөтен кеше университетка кергә омтылырга тиеш түгел. Ул Бу профессор авызыннан бик сәер яңгырый бит бу фраза. Юк, сәер түгел. Сәер түгел. Бу гамәли нормаль тормыш бу. Менә мин шунысына менә бер мисал китерә алам бу фикергә. Менә Германиядә мәсәлән урта белем бирү системасы безнекеннән нык кына аерылып тора. Аларда бөтен бала мәсәлән 4 ел гына укый башлангыч мәктәптә, аннан соң алар бөтенсе аерылалар төрле тип мәктәпләргә. Мәсәлән, иң белемлеләр, иң яхшы күрсәткечләр белән 4 классны тәмамлаган балалар, алар гимназиягә баралар. Кемдер бара гомуми мәктәпкә дигән, кемдер тагын ниндидер махсус мәктәпкә бара. Ул аларны теге ниндидер рангларга бүлү түгел ул. Ул аларның мөмкинчелекләреннән чыгып эшләнгән эш, һәм аларның перспективасын кайгыртып эшләнгән эш. Бары тик гимназияны тәмамлаган бала гына аларда университетка кера ала. Гомуми мәктәпне тәмамлыйсың икән, син мәктәпкә университетка кера алмыйсың. Менә ул аларда алдан ук уйланылган шундый бер система, әйме? Бәлки бала беренче башлангыч сыйныфларда начар укыр да 6-да 7-дә күтәрелеп китер. Ул мискин баланың инде язмышы хәл ителгән булып чыга. Алай кыла булмый инде, бар күренә инде. Менә мәсәлән, баланың гуманитарий яки төгәл фәннәр белән буенча китүе баштан ук күренеп тора бит. Менә мәсәлән, мине ничек кенә кыйнамас идем, мин барыбер физик була алмас идем, әйме? Яки математик була алмас идем. Шуңа күрә минем мәсәлән гуманитарий булачагым инде ул беренче классларда, беренче сыйныфларда билгеле иде, чөнки мин инде үзем шул тарихи фәннәр, тел фәннәре белән, сәнгать белән кызыксыну баштан ук беренче класслардан башланган иде. Әлбәттә, монда да хата булырга мөмкин. Кеше бит инде, кеше хатасыз яшәми. Шуңа күрә монда теге бөтен нәрсә 100% дөрес дип әйтеп булмый, ләкин бу минемчә шактый тормыш шартларына, менә конкрет ситуацияларга якын бер күренеш. Аңлашылды. Белем алу дибез. Әйдәгез әле бу хакта Тимергали хәзрәт нәрсә сөйләр микән безгә? Шуны карап үтик әле. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Беренчедән Аллаһ Тәгалә Коръәнне иңдерә башлаган вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә иң беренче сүз Иқра дигән сүзне иңдергән. Ягъни Галaq сүрәсенең беренче 5 аятын иңдергән. Иң беренче Коръән аятлары Иқра дигән сүз белән иңгән, ягъни укы. Аллаһ Тәгалә инде беренче сүзләреннән алып Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә укырга куша. Аннан соң Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "Talabul ilmi faridatun li kulli muslimin vel muslima." Har bir musulmonga, xotin qizga da, er kishiga da ilm alу farz. Ham ilmsiz kishi ol yo'g'algan kishi dilar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "Men salaka tariqan yaltamis fihi ilman." Kim yo'lga chiqib Гыйлем алу нияте белән берәр юлга чыгып китә икән, анда ничәдер километрлар кай вакытта кешеләр китәләр гыйлем алырга дип. Саххалаллаху бихи тарикуху илал джанна. Аллаһ Тәгалә шушы гыйлем аркасында җәннәткә юлын җиңеләйтер диде. Аннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте:
Әл-улама варасатул анбия. Галимнәр ул пәйгамбәрләрнең варислары. Бик зур сүз. Пәйгамбәрләр бит бүтән булмый, ә галимнәр пәйгамбәрләрнең варислары, заместительләре дип әйтсәк була. Ма варрасу динар вала дирхам. Алар ди мирас итеп динар да дирхам да акча да калдырмадылар ди. Нәрсә калдырдылар? Валакин варрасул илм, гыйлем калдырдылар ди. Пәйгамбәрләр. Хамда Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям тагын бер хадисендә әйтте, гыйлемнең дәрәҗәсен күрсәтеп. Иза матал абду инқата куллу амалуhu илля мин салас. Кеше үлгәндә бөтен гамәлләре киселә аның. Ягъни гамәл дәфтәрләре ябыла дигән сүз. Шулай бит? Сиңа язылмый, изгелек тә язылмый, хәерлесе дә язылмый, башкасы да язылмый. Ләкин үч гамәлдән кала. Менә үч нәрсә язылып бара һәр вакытта да, үлсәң дә. Беренчесе садака җария. Икенчесе хәерле, изге гыйлем. Ягъни гыйлем алдың икән, башкаларга тапшырдың икән, синнән соң шушы гыйлемне тапшыралар икән, син гыйлемне калдырдың, синнән соң бу гыйлемне тапшыралар икән, бу тапшырган эшендә әҗр савабы, үлсәң дә сиңа әҗре барып тора барыбер. Карагыз гыйлемнең дәрәҗәсен. Һәм соңгысы хәйрдага кылучы бала калдырса диде. Менә бу бик кирәкле мәсьәләләр. Шуңа күрә белем алу бик хуплана торган гамәл безнең динебездә. Нинди гыйлем безгә ярамый. Харамга өйрәтә торган гыйлемнәр ярамый дип әйтер иде. Ничек аракы ясарга мәсәлән? Ничек анда казино төзергә мәсәлән? Кызыгыч нитеге мисал өчен әйтәм. Җәмгыятькә, кешегә зарар китерә торган, харам белән бәйле булган гыйлем тыелган. Нинди белемгә ия булу мәҗбүри булып тора. Иң беренче чиратта кеше ни өчен яратылган? Шуны белергә тиеш. Ни өчен яратылды? Нәрсәгә яши ул? Кая бара ул? Һәм иң мөһим гыйлем ул Аллаһны тану гыйлеме. Аллаһ турында күбрәк өйрәнсен, динебез турында күбрәк өйрәнсен, шәригатыбыз күбрәк өйрәнсен. Ләкин фән, физика, химия, биологиялар, математикалар, алар берсеннән берсе аерылмый. Алар берсеннән берсе камилләштереп кенә тора. Тулыландыра дип әйтәсе килә инде шул. Шуңа күрә фән мәктәптә, университетта өйрәтә торган фәнне дә укырга кирәк, чөнки кеше гыйлем күбрәк алган сайын Аллаһның бөеклеген аңлый. Менә син физиканы өйрәнгәндә карагыз, анда планеталарны өйрәнәсең, җир шарын өйрәнәсең, анда аларның зурлыгын, киңлеген акылга сыймый торган шундый зур гыйлем ала башлагач, шул биологияны, астрономияны, башкаларын өйрәнә башлагач, кешенең ничек теге үсемлекләрнең анатомиялар кеше белән бәйле булган, биология үсемлек белән бәйле булган. Һәр берсен өйрәнә башлагач, күбрәк бит Аллаһ Тәгаләнең кодрәтен аңлый башлыйсың. Карар син әле нинди төсләрдә яраткан, төрле төсләрдә, төрле ниләрдә кешене нинди камил итеп яраткан, нинди ничек йөрәге эшли, ничек аның башка әгъзалары эшли, ул бит зур механизм. Шуңа күрә кеше фәнне өйрәнеп Аллаһка гына якынайырга тиеш. Менә шул. Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВда хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен дәвам итә. Бүген бездә кунакта тарихчы галим Искәндәр Гыйләҗев. Искәндәр абый, Аяз абыйны әтиегезне белмәгән кеше юк инде. Әлбәттә, драматург буларак та аны белмәгән кеше юк. Сез аны тормышымдагы иң якын остазым дисез. Ират малайны тәрбияләүдә әлбәттә иратның роле зур дисез. Әти абруе турында ни диярсез? Менә шул фикерне яңадан кабатласам инде Резидә, чөнки менә ир кешене тәрбияләүдә һичшиксез ир кеше тәҗрибәсе, ир кешенең сүзе кирәк. Хатын кыз өчен минемчә әни якынрак һәм хатын кызны кызлар тәрбияләүдә әлбәттә әнинең роле зуррак. Мин ике кыз әтисе. Менә малайларны тәрбияләгәндә менә безнең гаиләдә нин алсак, тарихын тәҗрибәсен алсак, менә без 3 егет үстек. Мин аны чамалыйм, ничек кыен булган, әнигә ничек кыен булган. Әтигә дә җиңел булмаган инде әлбәттә. Әбиебез исән иде. Безне әби тәрбияләде шулай ук. Ләкин һичшиксез әти сүзе,
әтинең үрнәге, әтинең кылган эшләре, әтинең хәтта елмаюы егет кешегә кирәк. Карашы. Күз карашы, кай вакыт күз карашы. Эш, физик эш, кешегә мөнәсәбәт, тормышка мөнәсәбәт, киләчәккә караш, милләткә караш, белемгә караш. Мин ансыз күз алдына китермим үз тормышымны әтинең сүзеннән башка, әтинең тәҗрибәсеннән, үрнәгеннән башка. Сезнең гаиләдән читкә китсәк, әтисез үсүче малайлар да бар бит. Бар. Янсы шулай. Аларга ничек ярдәм итәргә? Алар Менә ул кыен. Мен анда мин берничек тә киңәш бирә алмыйм. Педагогика шактый кыен нәрсә бит. Гаилә педагогикасы икенче нәрсә. Шуңа күрә монда ничек менә әлбәттә ул авыр ситуация. Бик авыр хәл ул. Менә әтисез үскән малай. Аны күз алласам миңа мәсәлән ничектер тетрәнеп куям. Ул авыр ул. Ул әтисез бабасы да булмаса әле. Әле бабасы да булмаса. Ул менә мәсәлән безнең борынгы төркиләрдә шундый бер гадәт булган. Ул кайбер төрки халыкларда бүген дә бар. Бала тугач, ир бала тугач, аны тәрбияләргә бирәләр бабаларына. Һәм әти-әнисе ул вакытта тормыш куа, тормыш алып бара үзенчә, тәрбияләүдә төп сүзне, төп рольне башкара бабай кеше. Дәвәти бабай. Чөнки ул иң тәҗрибәле кеше. Чөнки аның сүзе бу гаиләдә өстен. Татарда ул хәзер артык юк инде ул, бәлки бездә ул күптәнрәк онытылгандыр, ләкин менә төрки халыкларда шундый нәрсә булганлыгын да искә төшергән мөмкин. Димәк, безнең гаилә шушы төрки халыкларның шушы традициясенә нигезләнеп яши инде, чөнки без икебез дә артист ирем белән бала инде бик еш кына дәвәтиләрдә. Ну шулай була инде залайса. Димәк, дөрес. Шул матур традицияны дәвам итәсезләр. Шулай. Яхшы. Оныкларыгыз Хәсән белән Бәхтияр турында сөйләшергә әйдәгез. Алар ничек? Менә профессор бабайларын уңайсыз хәлдә калдырганнары юкмы? Икенче менә мәктәпкә керде Хәсән безнең 7 яшен тутырда мәктәптә укый башлады инде. Татар балалары бик тәрбияле, субханалла, бик матур тәрбия алалар. Минем кызларым бик тырыша инде, кияүләр бик тырыша. Бабай Да тырыша инде, профессор бабай. Алар өчен профессор түгел, алар өчен бабай гына кирәк. Шулай инде. Татарча тәрбияләнәләр, татарча сөйләшәләр, икесе дә бик матур итеп. Төп телләре, татар телләре әлегә кадәр үзара татарча аралашалар. Суда бит хәзер сирәк күренеш инде, әйме? Шулай. Һәм әлбәттә минем өчен бу үзенә күрә бер яңа сәхифә, яңа тормыш этабы, минемчә бик матур бер күренеш һәм яңа кичерешләр, яңа хисләр, ир бала. Сез бит инде 2 кыз үстергәч, Шуңа күрә ир балага хыялланып яшәгәнсез. Минем өчен һәм минем хатыным өчен бик зур яңа бер матур бәхет инде, бәхетле мизгелләр кичерәбез алар белән. Бала баласы балдан татлы. Көн сайын очрашып булмаса да, бик яратып очрашабыз, бик яратып. Сагынып көтәсез инде оныкларның килгәнен. Ярый, Аллага шөкер, шулай оныклар белән шөкердәшеп, куанышып яшәргә. Әле тагын оныклар булыр дип өметләнәбез һәм ышанабыз. Артырга насыйп итсә Ходай, амин, шулай булсын. Искәндәр абый, бер хәдискә күз салыйк әле. Яхшы холыклы булган диндар кеше көндезен ураза тоткан, төннәрен дугада уздырган кеше дәрәҗәсендә була дип әйтелгән. Яхшы холыкка ия булган кеше нинди кеше ул? Ай Аллам, бу бит инде бик зур шундый фәлсәфи сорау. Яхшы холыклы кеше. Үзе, минемчә шулай, үз урынын бу дөньяда аңлаган кеше, үз вазифасын аңлаган кеше, беренчедән. Икенчедән, кешеләргә мехрибанлы, кешеләргә аңлап карый торган кеше, аңлый белә торган кеше, кешене ишетә белә торган кеше, үзен генә түгел, башкаларны ишетә белә торган кеше. Яхшы холыклы кешеләр баралар, юк түгел. Но сирәк дип әйтер идем. Ләкин сезнең тормыш юлында очраштыргалыйлар, димәк. Ярар, ешрак очрашсыннар инде, Алла берсе очрасыннар. Ярар, татар халкы үзенә генә йомылып яши дисез менә. Балалар турында да фикер яңгырады монда, алар бик тыйнак, эфирдан тыш әле шундый сүз әйттегез, алар бик тыйнак, артык тыйнак, аларга ниндидер бер этәрге җитми дип менә дөньяга чыгыш. Менә бу мине бик нык уйландыра торган бер күренеш, әйме. Менә без кай вакыт әйтәбез, безнең татар халкына нинди сыйфатлар хас дигән сораганча җавап бирәбез. Тыйнаклык инде безнең беренче чиратта. Юк, кай вакыт әйтәбез без. Тә хәйләкәр дип әйтәбез, әйме. Татар ничектер теге яраклашалар тиз генә бөтен нәрсәгә, теге ниндидер теге шаяртып та яшәп, шунда кемнедер теге хәйләләп тә яши имеш. Ну, монда шулай әйтеп була. Минемчә теге татар
рус мөхитендә яшәп, озак еллар, озак гасырлар, ничектер чыннан да шулай яраклашырга тырышкан, ничектер кай вакыт үз сүзен әйтергә дә базмаган, батырчылык итмәгән. Шуңа күрә, ул күрәсең бездә шундый бер фән дә бар бит, этник психология дигән, әйме. Менә шул этник психология ул минемчә әле ныгытып өйрәнелмәгән нәрсә, әйме. Ләкин һаман мен шундый бер күренешкә тап булам, бигрәк тә яшьләр белән эшләгән вакытта, безнең яшьләр артык тыйнак. Артык тәрбияле, бәлки ул дөрес тә түгел, артык тәрбияле начар түгел бит инде. Тәрбияле ул бик яхшы күренеш, яхшы сыйфат шикелле. Ләкин үз-үзеңә йомылып яшәү, менә кызганычка каршы бик күп яшьләр бездә очрый. Үз-үзеңә ышанмау бар. Ничек итеп уятырга соң? Менә ничек аны уятырга? Аны уятырга кирәк, минемчә кирәк нәрсә белән, аралашу белән, күбрәк аралашырга кирәк. Белем белән, башка халыкларның тәҗрибәсен белән танышу белән, әйме. Чөнки без татар ничектер күнеккән үз казаныбызда кайнарга. Менә без ничектер шул мин инде теге гуманитар фәннәр белән шөгыльләнгән күрә, шуны беләм, мәсәлән, безнең гуманитарийлар, әйме. Алар бөтенсе бер казанда кайныйлар һәм иң үзләренең зур казанышы Төркиягә барып кайтып конференция чыгыш ясауны саныйлар. Алай түгел бит инде. Чит телләрне өйрәнергә кирәк. Дөнья хәзер үзгәрде, мөмкинчелекләр дә күп. Европасына да барып була, Америкасына да барып була, татарның кем икәнлеген дә күрсәтеп була. Югалып калмыйча. Хәзер менә яңа буында өметләрем бар, зуррак өметләр, чөнки теге бәлки менталитеге авыл белән шәһәр арасындагы аерманы да исәп торырга кирәктер. Авылда бит балалар инде ничектер алар үзенең теге традицион тормышына күнеккән, теге салмаграк тормышка күнеккән, шуңа күрә теге чәчрәп тормыйлар да инде. Менә шәһәр балалары хәзерге көндә менә татар рухында, татарча тәрбияләнгән шәһәр балаларына өметем зур. Алар мәсәлән киләчәктә чит телләрен өйрәнеп, чит телләр белеп, күбрәк үзләштереп, башка илләрнең тәҗрибәсен күреп, ничектер татар халкына да яңа импульс бирәләр дип ышанасым килә. Менә шундыйрак бер караш инде мин монда инде рецептлар бирә алмыйм. Ничек булыр, ничек алга барыр безнең татар халкы, яки баралырмы алга? Өмет бар, теләк бар, күрсәтәсе килә шуны, ничектер. Чөнки үземне бераз теге хәзер заманча кеше дип саныйм инде мен, әйме, теге йомылып беткән кеше дип саныйм. Үземдә дә тыйнаклык бар артык. Кай вакыт теге. Ну, менә шулайрак артык яраклашу бар инде бездә. Бар инде, бар. Рус мөхитендә яшәп, артык яраклашу андай бер бар, чыннан да. Менә шулай артык алыга китсә татар халкы, миллилек югалмасмы соң? Соң ул татарның үзеннән тора бит инде. Татар рус, әйткәнемчә, рус мөхитендә яшәп югалмаган бит. Татарлыгын саклаган бит. Нинди генә авыр шартлар булмаган. Менә карагыз, татар тарихының кайбер үрнәкләрен, кайбер чорларын алсак, менә 18нче гасырның 1нче яртысы нинди көчле басым булган мөселман диненә, көчләп чыкындыру гаҗәеп дәрәҗәдә киң җәелгән шундый бер куркыныч афәт булган. Яисә 19нчы йөздә менә шул руслаштыру сәясәте рус дәүләтендә татар югалмаган. Яраклашуның шундый бер уңай ягы да бар. Алар татар барыбер үзенең йөзен сакланып калган бит гомумән. Татар булып, мөселман булып, үзенең системасын, үзенең кыйммәтләрен һәм шушы нигездә хәтта бит 19нчы йөздә без татарның нинди зур яңарыш чорында күрәбез. Димәк, безнең потенциал бар. Бар. Хәзер дә бар ул. Югалмаган, бер кая китмәгән ул. Бүгенге көндә менә тел белән шундый проблемалар килеп чыккан заманда без барыбер өмет белән яши бирәбезме? Өмет белән яшәргә кирәк. Глобальләшү дигән нәрсә ул безгә генә янамый, ул русның үзенә дә яный. Башка халыкларга да яный. Аны без инде бөтен яхшы беләбез, ул теге ниндидер кыйммәтләрнең югалуы, гомумән теге бөтен нәрсәне теге татарча әйтсәк, теге усреднять итү дип әйтим. Бөтен нәрсәне бер төргә кайтарып калдыру. Бөтенсе бер телдә сөйләшә, бөтенсе бер төрлечә киенә, бөтен кеше бер төрлечә уйлый, бер телефонда көтүгә әйләндерү. Көтүгә әйләндерү. Ул гомум күренеш, ул бөтен дөньяда бар ул. Глобальләшүнең шул бер ягы бар. Ләкин шул ук вакытта менә яңадан мин Европа тәҗрибәсен искә төшерәм. Менә заманда әйтәләр иде бер моннан 20 ел элек. Европада бөтен халык хәзер инглиз теленә күчә дип. Алманиясы да, Даниясы да, Швециясы да. Хәзер кире процесс китте. Элек шулай иде ул. Менә мәсәлән 20 ел элек
Ничектер шундый сизеләдер ул тенденция теге шул, мен әйтәм, мен аны глобальләшү белән чагыштыра алам инде бу процессны, әйме? Әйе. Инглизләшү, американлашу. Хәзер китте, ичке менән ниндидер теге ул халыкларның ичке потенциалы шундый күренешкә китерде. Аларның теге ичке рухи тормышлары яңара башлады милли нигездә. Яңадан немецчә сөйләшү алар өчен горурлык, французча сөйләшү французлар өчен горурлык, кичкенәрәк халыклар датчаннар өчен Дания телендә сөйләшү горурлык. Скандинавияның инглизләшкән заманда. Аларда бит үз телләрен онытмыйча алга Димәк, бара. милләтебезгә бирелгән бу сынауны без җиңеп Бу сынау, бу ие. яңадан Бу бер безнең алгарышка потенциалны, китерәчәк. безнең мөмкинлекләрне күрсәтергә тиеш ситуация. Минемчә, әлбәттә, монда кыен ситуацияны, хәлнең, вазгыятның кыен икәнлеген барыбыз да аңлыйбыз. Әлбәттә, монда аңларга кирәк теге безгә өстән беркем дә ярдәм итмәячәк. Ниндидер гомум структуралармы, ниндидер аерым шәхесләрме? Монда татар халкы үзенә үзе сорау бирергә тиеш. Мин татар булып сакланырга телимме, юкмы? Мин үз балаларымны, татар оныкларымны татар булып күрергә телимме, юкмы? Һәм үзендә ниндидер менә шушы потенциалны аңлап, сизеп, шуны файдаланырга. Менә мин, мәсәлән, үзем үз өчен җавап бирә алам. Менә мин үземнең гаиләмдә, үземнең туганнарым, мин бөтен туганнарымның бу позициясын беләм. Бездә менә шундый хәл күренә, шундый хәл хөкем сөрә дип әйтим менә. Мәсәлән, менә Мансур бар минем никаш, күренекле шәхес, шулай ук таныш кеше инде. Ул һәрвакыт ярата синде интервью биргәндә мине искә төшер дип, менә мин аны искә төшерәм. Мансурның балалары татарча сөйләшәләр, татар рухлы балалар. Мансурның 2 оныгы бар. Татар оныклары үсәләр. Матур татар исемнәре бирелгән аларга. Шулай итеп, менә һәрхәлдә менә һәрбер татар гаиләсе, һәрбер татар кешесе үзенә шундый бер бу теге без башкалардан ким түгел, без башкалардан үстен түгел дигән карашта булырга тиеш. Без татар, без аерым, безнең үзебезнең урыныбыз, үзебезнең тарихыбыз, үзебезнең мәдәниятыбыз, үзебезнең традицияләр, үзебезнең динебез бар. Бөтенсе башкаларга каршы итеп түгел, ләкин үзебезнең ичке ихтыяҗдан чыгып эшләргә тиеш дип саныйм. Шулай, шундый үзенчәлекле халык һәм без яшәргә тиеш, Алла бирсен. Амин, шулай булсын иде. Искәндәр абый, сез мин үземне заманча кеше дип саныйм дидегез. Ничек була ул? Ничек була соң ул заман кешесе? Артта калмас өчен нишләргә кирәк? Һәрвакыт үзгәреп торырга кирәк. Так. Батып калырга ярамый, туктап калырга ярамый. Һәр кеше үзенчә үсәргә тиеш. Үзенчә ниндидер үзендә яңа сыйфатлар эзләргә тиеш дип саныйм мин. Бу белем белән дә бәйле, тормыш тәҗрибәсе белән дә бәйле, технологияләр үзгәреп тора. Ул мине тәмтек яңа телефон алу түгел бу. Мин моны әйтмим, мин аны яңа ниндидер планшет алып, шул планшетка чуму түгел. Кирсенчә, ичке рухи яктан камилләшү. Менә ул минемчә шул туктап калмау. Һәрвакыт хәрәкәттә булу. Менә минемчә шул иң мөһиме. Аңлашылды. Менә сез бүгенге көндә яшьләр арасында эшлисез, яшьләрне үстерәсез, сез устаз, мөгаллим. Ничек уйлыйсыз, бүгенге көндә яшьләрнең хәлләре җиңелрәкме? Мәсәлән, менә сезнең яшьлекне искә төшерсәк, әллә инде аларга кыенракмы бүгенге көндә? Резида, менә шулай, бу минем монда гел фәлсәфи сораулар гына, шундый катлаулы сорау, Сез профессор буларак, күп яссылыкларда инде. Без сезгә шундый сораулар әзерләдек. Рәхмәт. Менә яшьләр дип әйтим мин, һәрбер өлкән буын яшьләрне сүгә бит инде, Гадәттә бу традиция инде, бу конфликт гомергә килгән. Менә безнекеләр яхшырак, без яшь чакта күңел яхшырак идек безнең буын дип. Мин шулай әйтер идем. Хәзерге яшьләрнең тормышы бер яктан безнең буын яшьлеге белән чагыштырсак, хәзерге яшьләрнең тормышы бер яктан җиңелрәк. Ул да булса, тормыш җитеш, бөтен нәрсә бар. Яктан шуннан да уйлап карасаң бит инде менә ачлык дигән нәрсә юк, кием салым бөтен нәрсә бар. Яшә. Менә яшә генә шуннан да. Икенче яктан авыррак. Чөнки менә бу җиңеллек бар. Күп нәрсәне стимул юк дисез инде. Стимул юк. Күп нәрсә әзер. Әзергә бәзер, Хәтта шушы технологияларның, алар бит бик мәкерле нәрсә ул технологиялар. Мин менә студентларга киләм дә әйтәм, сез нәрсәгә ышанасыз? Телефонга ышанасызмы? Үзегезнең хәтерегез, башыгыз, аңгызга ышанасызмы дип. Чөнки аларга сорау бирәсең, алар шундук телефонга кирип китә, шумалар. Эзли башлар телефонны. Башында юк. Күбесендә.
Ул жеңіл бір яқтан қарағанда, ләкин бит ул Надандық қалып бара ма ул безне? телефон жоғалса, яйсе уатылса, яйсе аның аккумулятор утырса, қай кете ул бала? Білімсіз, башында бір нәрсе болмаса. Шуңа күрә мин монда шулай әйтәм. Хәзерге буын бір яктан һичшиксез безнең буынга караганда бәхетлерәк. Аның мөмкинлекләре күбрәк. Икенче яктан ярлы. Икенче яктан аның менә шундый нидер ярлылыгы бар. Шуңа күрә монда мин булай теге бер яклыгына бер төрлегенә җавап бирмәс идем. Һәрбер буынның минемчә үз өстенлекләре бар, һәрбер чорның үз өстенлеге. Мин мәсәлән үзебезнең буынны бик бәхетле дип саныйм. Мин инде өлкән кеше булсам да име. Ләкин мин үз тормышымда нәрсә генә күрмәдем. Технологик яктан, мәдәни яктан, сәяси яктан, җәмгыятьнең үзгәрешләре менә минем күз алдымда узган нәрсә. Ул бит бәхет шуларны күрү. Шулай. Һәм шул ката исән калу. Шулай ансы. Искәндәр абый, сез бүгенгесе көндә тормышыгызны нәрсәдән башка күз алдына китерә алмыйсыз? Оныклардан башка икәнне аңладык. Бу беренче урында гаилә. Гаилә, туганнар, әнием исән саулыгы шөкер. Аллаһка шөкер. Китап. Китапсыз ничектер бөтенләй ярлы булыр иде тормыш. Театр, сәнгать. Театрны бик яратам, кечкенә чактан ук менә инде мин әле 7-8 яшь булган вакытта безне әти һәр вакыт Камал театрына йөртәдер, әле ул Горький урамында урнашкан Тинчурин театры бинасында иде, хәзерге Тинчурин театры бинасында иде. Мин шунысы белән горурланам. Мин бөек татар артистларын сәхнәдә күргән кеше. Мин Фатыма Ильскияларны да күрдем. Мин анда кемнәр Шамуковларны да, Фуат Халитовларны, Гавар Камаловларны, мин кемнәрне генә күрмәдем сәхнәдә. Рәфкать Бекчантаев, гениальный актер. Бик күп хәтердә калган мизгелләр, үзенә күрә тормышка ниндидер бик матур бер дәрт бирә торган күренеш. Табигатьне яратам, урманны яратам, җирдә казынырга яратам. Татар рухы ансыз да булмый, күз алдына килә. Мин татар булуым белән горурланам да, татар булып калуым белән горурланам һәм ышанам татар халкының киләчәге дә булыр дип, ичке ниндидер аның яңадан ниндидер яңа көчләр уяныр да, яңадан күтәрелеп, яңадан үзен үзе ачар дип ышанам әйме. Шундый нәрсәләр бер яктан караганда ничек дип әйтгәндә югары рухи нәрсәләр дә бар, гади җирдә тору белән дә бәйле нәрсәләр дә бар. Ансыз тормыш бармы инде? Шулай, адәм баласының кызыксынулары шулай төрле була бит инде. Аллаһ Тәгалә бүгенге бәхеттән айырмасын сезне. Рәхмәт, Резидә. Сезгә гаилә бәхете, тыңлый торган, укырга дәртләнгән студентлар һәм якты киләчәк телибез. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт, Резидә. Исән сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, шуның белән бүгенге чыгарылышыбыз да ахырына якынлашты. Бүген студиябызда кунакта тарихчы галим Искәндәр Гыйләҗев булды. Исән сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр Хозур ТВ-дан аерылмагыз.